Мондый зур милли бәйрәмнәр һәм һәр төрле халыкара форумнар уздыру буенча Ульяновск өлкәсенең бай һәм зур тәҗрибәсе бар. Бүген ул 3 тапкыр бөтен Россия сабан туен уздырган бердән-бер төбәк булып кала. Ә киләсе елга борынгы Сембер төбәге 4-нче тапкыр Россиянең 60-тан артык төбәгеннән килгән мәртәбәле кунакларны каршы алачак. Каждый населенный пункт, районный центр и город Ульяновской области до федерального сабантуя должны провести свои сабантуи как вот элементы вхождения в единый федеральный сабантуй. И потом уже все районы придут сюда, и в Ульяновске будет уже как бы вся область. Алдагы елда узачак сабантуй 3 төп вакыйгага багышланачак. Аның программасы тулысынча Идел Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел, беренче басма татар китабы нәшер ителүгә 300 һәм Сембер төбәгендә туып үскән Владимир Ильич Ленин төзегән СССР дәүләте төзелүгә 100 ел тулу кебек түгәрәк даталарны үз иченә алыр дип көтелә. Нам нужно обязательно, на мой взгляд, учесть те традиции, которые у нас уже заложены благодаря нашему сотрудничеству с Татарстаном, и большие мероприятия провести с нашим обязательно, так сказать, там, участием, в том числе организационно и финансово, если понадобится, в 2 муниципалитетах, которые тоже имеют отношение к нашей истории успеха. Я веду разговор о Димитровграде, мы там проводили федеральный сабантуй, знаем, и Старый Кулатка. Там тоже проводили федеральный сабантуй. Мәгълүм сәбәпләр аркасында узган ел сабантуйлар булмады. 2022 елда Бөтен Россия татар бәйрәмен уздыру утырышында Татарстанның хөкүмәт рәисе урынбасары, Бөтенья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиев белдергәнчә, быел сабантуйлар илебезнең һәр төбәгендә дә узачак диде. Алай гына да түгел, быел беренче тапкыр шахтерлар сабантуйда булачак икән. Кузбассу в этом году 300 лет. Мы будем проводить международный шахтерский сабантуй впервые. Шахтеры из Луганска, Донецка, Казахстана, со всех угольных разрезов шах России соберутся. Беренче утырышта Бөтен Россия сабантуе өлкәнең Димитровград шәһәрендә узар дип сөйләшенгән булса да, аны төбәк баш каласы Ульяновскида үткәргә кирәк дигән уртак фикергә килделәр. Для нас в городе большая честь, то, что сабантуй именно в 2022 году будет проходить на нашей территории. Поэтому мы понимаем ответственность, которую, как уже вот сейчас Василий Гаязович сказал, что около 1000 гостей, которые нужно будет разместить в гостиницах, подготовить на сегодняшний день все мероприятия, подготовить территории. Утырышта өлкәнең һәрбер министрлыгына киләсе ел бюджетын әзерләгәндә сабантуйга тотылачак чыгымнарны күз уңында тотып эшләргә кушылды.